көне, шигырь бәйрәме, икенчесе, Тюрксой халыкара төрки мәдәният оешмасы тарафыннан Казаныбыз 2014 нче елда төрки дөньяның мәдәни башкаласы итеп сайланды. Без бәребез Татарстан Республикасы башкаласы Казан бүгенге көндә меңлектән артык тарихка ия. Тукайлар заманында ул татарның мәркәзе булса, хәзер исә дөнья буйлап сөрелгән татарның мәркәзе генә түгел, мәдәни башкаласы һәм кыйбласы да. Шагыйрь әйткәнчә, Җиһаннарга ашкан кодрәте бар, шөһрәте бар мәгърур Казанның. Дәүләрдән күчкән милли рухы хезмәтендә Чагыла татарның, хөрмәтендә чагыла татарның. Әгәр дә тәрәккый итик дисәк, һәммәбез милләтнең иң кирәкле эшләренә тотыныйк һәм шундый кешеләргә ярдәм итешик. Барыбыз бергә бер юл белән хәрәкәт итик. Һәммәбезнең теләгәне бер, эстәгәнебез бер булсын. Тырышыйк, авырлыкларны күтәрә белик, бер нәрсәбезне дә кызганмыйк. Менә шул чагында милләт, милләт төсле булачак.